Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Тарихи көн. Түбән-Кам мәктәпләрендә Кырым тарихына багышланган тематик дәресләр узды. Россия һәм Кырым уртак язмыш. Беренче китапханәдә тарихи датага багышланган күргәзмә ачылды. Законсыз балык тоту җайланмаларын куллансаң штраф түлә. Шишмә елгасында профилактик рейд үтте. 1 апрельдән Россиядә социаль пенсияләр артачак. Бу үзгәрешләр кемнәргә кагыла? Җәйге сезонга әзерлек. Быел Түбән-Кам урамнарын 160 мең чәчәк бизәячәк. Бүген Түбән-Кам мәктәпләрендә мөһим вакыйга Кырым тарихына багышланган тематик дәресләр узды. 12 ел элек 2014 елның 18 мартында дәүләт-ара килешүгә кул куелды. Аның нигезендә Кырым Республикасы һәм Севастополь Россия субъектларына керде. Укучылар, педагоглар белән бергә хәзерге Россия язмышына йогынты ясаган тарихи фактларны белүнең мөһимлеге турында фикер алыштылар. 38-нче лицейның 3-нче сыйныф укучылары китап кыстыргычлары ясыйлар. Аларны буяганда яз төсләре генә кулланалар. Яшел, кызыл, сары кул эшләнмәләренә зур мәгънә салынган. Кырым Республикасы белән Севастопольның Россиянең бердәмлеге һәм куәте символы булуы. Смотрите, пожалуйста, на слайд. У нас на слайде написано «Крымская весна». А кто знает, что вообще такое Крым? Кырым белән Севастопольның үткәнне, Россияга кушылуы һәм соңгы еллардагы мөһим үзгәрешләр сыйныф сәгате ватаныбыздагы төп вакыйгага багышлана. 12 ел элек 2014 елның 18 мартында дәүләт-ара килешүгә кул куела. Аның нигезендә Кырым Республикасы һәм Севастополь Россия субъектларына керә. Я сегодня на уроке узнал. Бүген мин дәрестә Кырым турында бик күп яңалыклар белдем, бик кызыклы булды. Тематик дәресләр барлык мәктәпләрдә дә үтте. Сыйныф сәгатьләренең форматы төрле. Фикер алышулардан алып иҗади биремнәргә кадәр төп максат укучыларга материалны тирәнрәк аңларга һәм ил тарихындагы мөһим вакыйгалар белән шәхсән бәйләнешне тоярга ярдәм итү. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Әлеге тарихи датага багышлап беренче китапханәдә күргәзмә ачылды. Исеме дә матур яңгырый. Россия һәм Кырым уртак язмыш. Биредә китаплар һәм журналлар урын алган. Аларның битләрендә рәсемнәр, архив документлар һәм фотолар аша ике төбәкнең уртак үткәнен һәм бүгенгесе чагыла. Экспозиция белән теләге булган һәркем 30 мартка кадәр таныша ала. Китапханә Вахитов проспектындагы 7-нче йорт адресы буенча урнашкан. Законсыз балык тоту җайланмаларын куллансаң штраф түлә. Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты инспекторлары Әгерҗе, Мамады, Шактаныш, Түбән-Кама һәм Спас районнарындагы елгаларда рейдлар үткәргән. Аның барышында 60 браконьерлык җайланма табылган. Хукук бозучыларга карата административ беркетмә төзелгән. Белгечләр әйтүенчә, планлы эш дәвам итәчәк. Алар профилактик чараларны атна саен үткәрә. 1 апрельдән Россиядә социаль пенсияләр артачак. Индексация күләме 6,8% тәшкил итә. Шулай итеп, айлык түләүнең күләме 16,500 сумга якынлашачак. Физик мөмкинлекләре чикле балаларның пенсияләре 24500, бала чактан беренче төркем инвалидлар өчен пенсия 25400 сумга кадәр күтәрелә. Моннан тыш 80 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне һәм беренче төркем инвалидларны карау өчен каралган айлык түләү дә ортачак ди белгечләр. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077.
Петуния, бәрхет, гортензия, әлгі шешеклер бұйыл шәһәр клумбаларын бизейшеклер. Теплицаларда құзушыр, ұрлықлар шытып шықты. Хәзір білгішлер үсінтілеріні ойырым сауытларға күшірелер. Бұл бик вақ іш тамырларына зыян келмесін үшін һәр бірсін сақлық білән утыртырға керек. Іш барышын хәбәршібіз күзәтіп қайтты. Қойсы яққа қарасаң да іш қойны тоқтап тұрырға вақытлары жоқ. Кімдір су сибе, икіншілері үсінтілеріні көшіріп отыртам. Теплицада һәр кімнің өз вазифасы. Хәзір ұрлықлар шытып шыққан, білгішлер үсінтілеріні ойрым сауытларға орнаштыралар. По одному посеешь, Бірем-бірем шешесің, бірем-бірем көшіріп отыртасың. Аннары шәһәрге алып кетебіз. Жей күні нәтижесін көрербіз дей агроном. Үш теплицада күн сайын 15 кіші эшли, алар температураны, дымлылықны күзәтәләр. Быйыл шәһәр клумбаларына 160 меңнән артык бір еллык үлән утыртачаклар. Барлыгы 16 төр үсенте. Булар петуния, бархатцы, гортензия, яңа сортларда булачак ди белгечләр. В связи с тем, что у нас на проспекте Химиков... Химиклар урамында быйыл проспектны ремонтлау эшләре белән бәйле рәвештә чәчәкләрне Тынычлык проспектына, Урман урамына күчерәчәкбез. Күләмнәр кимеме ди участок җитәкчесе. Клумбаларны күп еллык үләннәр белән дә бизәячәкләр. Каллы чәчәкләрен Камык кунакханәсе янында утыртырга ниятлиләр. Хәзер ландшафт дизайнеры белән бергә эскиз эшлиләр. Чәчәкләрне 2 этапта утыртачаклар. Гөлия Нигъматуллина, Вера Муратова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Рамазан айының соңгы көннәре нәрсәсе белән кыйммәтле, кадер кичәсе ничек танырга һәм ураза гаетен ничек каршыларга. Көн темасы тапшыруында Түбән Кама муниципаль районы имам мөхтәсибе әлеге сорауларга җавап бирә. Исегезгә төшерәм, Рамазан айы 19 февральдә башланды һәм 19 мартта тәмамлана. Быел ураза 29 көн дәвам итте. Гает 20 мартта билгеләп үтеләчәк. Ул җомгага туры килә. Татарстанда ял көне булачак. Солих Хәзрәт Ибрахимов бәйрәм программасы белән таныштыра. Biz сәгать 7-дә Коръән укып башлыйбыз. Шуңа күрә шәһәрдәшләр безне чакырабыз шул сәгать 7-гә дип. Әлбәттә, мәчетебездә инде урын калмаса, күп кеше урамда үз намазлыклар белән киләләр һәм җәелеп шунда көтеп утыралар. Сәгать 7-дә Коръән белән башласак безнең 7:30-да инде гаит вагазы булачак. Гаит вагазы сөйләп, вагазланып, әлбәттә, аннан соң без гаит намазын укыйбыз иншалла. Иртәгә Рамазан айының 29 көн. Бу соңгы көн. Сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 19 мартта пәнҗешәмбе кояш 5 сәгать 38 минутта чыга. Сәхәр 3 сәгать 32 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 49 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Аллаһ Раббыбыз Коръән китабында әйтә: "Алар ачуларын тыеп калалар, кешеләрне гафу итәләр. Аллаһ изгелек кылучыларны ярата." Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.